Бәхеткә ирешү серләренең шулай әйтеп киткән беренчеләреннән булып тора Аллаһка Тәгалә шөкер итү була йөрәк белән, тел белән, амал белән, һәм шулай һәрбер кешегә сынау килә. Байлык беләнме, хәерчелек беләнме, сәламәтлеге ягыннанмы, балалар ягыннанмы, дөнья ягыннанмы, өе янамы, машинасы бәреләме, һәрбер кешегә Аллаһ Субхаһу Тәгаләдән Аллаһның хикмәте белән генә шушы сынаулар килә. Һәрбер кешегә сынаусыз бер кешедәген калмый, һәрбер кешегә шул сынау килә. Бу бик мөһим. Һәм шул вакытта дөрес сабыр итә белү, һәрбер сынау Аллаһтан икәнлеген аңлау. Һәм сабыр итү шулай ничек кенә дөрес була? Шулай ук йөрәк белән сабыр итәбез, тел белән сабыр итәбез, һәм гамәлләр белән сабыр итәбез. Гамәлләр белән сабыр итү кайчан дөрес була? Кайчан без үзебезне нык итеп тотабыз. Чәчләрне йыртмыйчы, киемне йыртмыйчы, үзеңне шушы ниндидер нәрсә эшләгәнне белмәгән хәлгә кадәр төшүдән тотып, үзебезне шушы сабыр итү гамәлләр белән дип атала. Һәм өченчесе, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүбә истигъфар кылуда ашыгу, кешегә дигән тайпылса, берәр нинди гөнаһ эшләсә, берәр нинди дөрес нәрсә эшләмәсә, Аллаһны яратмай бер эшләсә, иң беренче ашыгырга тиеш тәүбә истигъфар кылырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә. Бу беренче булды. Һәм икенче дип язып куйыгыз, шушы бәхеткә ирешү серләренең иң яхшылары булып тора, ул борчылмау. Язып куйыгыз шайтып, борчылмау, кайгырмау. Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям һәр вакыттаган әл-һәм вәл хузн дигән әйберләрдән Аллаһ Subhanahu сыйына торган булган. Бухари һәм Муслим риwayәттә килгән хадисләрдә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям язып куйыгыз. Ике әйбердән һәр вакытта сыйына торган булган. Ике әйбер. Беренчесе үткән әйберләргә, үткән сынауларга кайгыру. Һәр беребез әгәр тормышыбызны карасак, безнең һәр бер кеше шушы менә борчылмау дигән әйбер ике әйбердән тора. Беренчесе үткән сынауларга, үткән авырлыкларга борчылмау. Алдан булган, үткән. Әгәр дәген карап карасак, һәр бер кешегә алдан яшәгәндә ниндидер сынаулар, ниндидер авырлыклары бар иде үз тормышында. Кемнеңдер баласы үлгән, кемнеңдер ире үлгән, кемнеңдер ниндидер фаҗигага очраган, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән ниндидер сынаулар килгән. Һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям шуннан Аллаһка сыйына торган булган. Я Раббым, шушы үткән авырлыкларга борчылудан сиңа сыйынам дип. Ягъни шушы әйбердән борчылудан әл-хузн дип атала гарәпчә. Әл-хузннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыйыну. Һәр вакытта даган Рәсүл саллаллаһу шуннан сыйына торган булган. Һәм икенче язып куйыгыз. Киләчәктә булачак әйберләргә кайгыру. Киләчәктә булачак әйберләргә кайгыру. Бу әл-һәм дип атала гарәп телендә. Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук шуннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сыйына торган булган. Киләчәктә булачак әйберләрдән кайгырудан Аллаһка һәр вакытта сыйына торган булган. Һәм Аллаһка шуны дуа кыла торган булган. Я Раббым, сакла мине алдан булган ниндидер авырлыклар килгән авырлыкларга кайгырудан һәм шулай ук киләчәктә ниндидер бер булачак әйберләргә кайгырудан Аллаһка һәр вакытта Рәсүл саллаллаһу сыйына торган булган. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, әгәр дә генә кеше шушы менә алдангы булган кайгырудан, киләчәк булучы борчылулардан гел Аллаһка сыйына икән, ул рәхәт тормышта яши башлаячак. Нишләп? Уйлап карагыз, кешенең алдан ниндидер шундый авыр сынавы булган. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай итеп сынаган. Һәм кеше әйтә икән, менә әгәр дә ул булмаган булса, бу инде ләү дигән әйбер, әгәр дә дигән сүз шайтанның ишекләрне ача. Ләү дигән әгәр дигән әйбер шайтанга шушы ишекләрне ача. Һәм кеше әйтә, менә әгәр дә алай булмаган булса, менә булай булыр иде. Әгәр дә менә ул көнне эшкә чыкмаган булса, машинага бәрелмәс иде. Әгәр дә менә бу көнне урамга чыкмаган булса, авыру килмәс иде. Әгәр дә менә булай эшләмәгән булса, менә шулай булмас иде дип кеше кайгырып, нитеп, шулай итеп үзенең, ягъни йөрәген авырттыра, шуны уйлана, шуны кайгыра.
Һәм хатта врачлар да, хатта галимнәр дә әйтәләр, бик күп, хатта 90% авырулар кешенең шушы борчылу аркасында. Хатта теге статистик галимнәрдән әйтәләр, кеше 90% юкка гына борчыла. 90% кеше юкка борчыла. Имма шушы үткәне өчен, яисә киләчәге өчен. Шушы менә борчылу белән үзенең йөрәген бетерә, нервысын бетерә, күпме нервный клеткаларны бетерә, үзенә күпме зыян ясый. Асылда ул әйбер булмады даган, яисә алдан булган әйбер инде хәлне үзгәртеп тәгән булмый. Уйлап карагыз, инде ул әйбер тәкъдир булган. Алла Subhanahu шулай теләгән. Инде аны хәсин күпме генә борчылсаң даган, көне буе злап үткәрсәң дә көннәреңне, бер нәрсә үзгәрмәячәк. Шулай бит инде. Бер нәрсә үзгәрмәячәк. Алла Subhanahu шулай теләгән. Алла да үзенең хикмәте белән шулай булырга кушкан. Шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире булган. Инде күпме генә еласаң даган, күпме генә күз яше түксәң дәген, күпме генә нервлан кайгырып, борчылып үткәрсәң дәген, бер нәрсә үзгәртеп булмый. Алла Subhanahu Тәгаләнең инде әмере булган. Шуңа күрә без аны йөрәк белән кабул итәргә тиешбез. Рәсүл нәрсә әйтә кушкан? Каддараллаху ва ма ша фаал. Язып куйыгыз, шул вакытта менә Алла Subhanahu шулай тәкъдир кылган. Алла Subhanahu ва Тәгалә шулай тәкъдир кылган. Һәм ул нәрсә тели, шуны эшли. Алла Subhanahu үзенең хикмәте белән эшли. Һәм ул нәрсә тели, шуны эшли. Карагыз, сорап тормый, сиңа бу кирәкме, теге кирәкме? Юк, Аллаһ Тәгалә хикмәтле зат. Күпме беләбез, күпме кешеләр шушы авырлык аркасында ислам диненә килделәр. Күпмедер кеше мәсәлән әйтә, мин үлемнән калдым, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән ди. Шуннан соң Аллаһ юлына бастым ди. Гыйлем ала башладым ди. Тәүхидне өйрәндем ди. Намазга бастым ди. Шушы авырлык аркасында. Димәк, Аллаһ Subhanahu Тәгалә килгән шушы авырлык аңа файдага булган. Әгәр шу авырлык килмәгән булса, кем белгән, бәлки ул туры юлга бәлки басмас та иде. Шушы менә авырлык аңа килү яхшы дагын булган, уйлап караса. Шуңа күрә алдангы кайгырулардан күпме генә кайгырсаң дагын, аның берни файдасы юк. Димәк, Аллаһ Тәгалә шулай теләгән. Аллаһ Тәгалә хикмәтле зат. Аллаһ Тәгалә безгә караганда күпкә яхшырак. Ничек Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә, бәлки сез яратмаган әйберләр бәлки сезгә хәерлектер ди. Һәм сез яраткан әйберләр ди бәлки сезгә күбрәк аларда зыяндыр ди. Аллаһ Subhanahu Тәгалә барлык әйберләрне белеп торучы, иң хикмәтле зат, бөтен әйберләрне белеп торучы. Безгә караганда күбрәк белә. Әмма икенчегә кагылганда, киләчәк өчен борчылу. Һәр вакытта даган, бу эшне башласам хәерле булыр микән? Нәрсә булып килеп чыгар икән? Барырга микән? Бармаска микән? Ниши микән? Бу әйбер шулай ук Рәсүл саллаллаху алейхи ва саллям кайгырудан бер Аллаһка сыйына торган булган. Беренчедән син белмисең, нәрсә сине көтә киләчәктә? Хәерлекме, хәерсезлекме? Андый вакытта Рәсүл нишәргә кушкан? Я Раббым, синең бисмиллах дип син ризалыгың өчен башлыйм, һәм нәрсә мине көтә, мин шуңа риза. Яхшылык көтә икән, мен ниндидер эш ашып җибәргә тели кеше. Яисә ниндидер шифа алырга тели, ниндидер мәсәлән әйбер белән, дарулар белән мәсәлән. Һәм белми нәрсә көтә, файдалы буламы, файдасыз буламы? Һәм Аллаһ Subhanahu Тәгалә тәвәккәл кылып, шушы әйберне башлый һәм әйтә, әгәр дә Аллаһтан хәерле икән бу эштә мәсәлән, миңа хәерлек килә икән, димәк бу Аллаһтан, хәерлек миңа, мин аның өчен шөкер итәм. Әмма әгәр дәгән бу эш хәерле булмый икән, киресенчә күп акча югалтам икән, димәк бу шулай Аллаһ Subhanahu Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә күбрәк белә. Димәк бу эш бәлки миңа хәерле түгелдер. Бәлки ул эштә миңа бернди зарар булгандыр. Бәлки ул эштә бернди миңа начарлык әйберләр, динимә зыян килә торган әйберләр бәлки буладыр. Дип шулай иттереп кеше Аллаһка тәвәккәл кыла, бу кеше инде бәхетле була. Булай хәзер һәр вакыт кайгырып, нәрсә булыр икән, яхшы булыр микән, яхшы булмас икән дип үзенең шулай йөрәген һәр вакыт ашап, шушы нервысын ашап, шушы кайгырып йөреп, менә бу улым монда китте, тигендә китте, нәрсә булыр икән дип, яхшырак, әгәр дә син кулыңны күтәреп, бер Аллаһтан гына сорасаң, я Раббым, шушы эшен хәерле кыл. Я Раббым, син үзең беләсең. Хәерле икән, ул әйберне безгә җиңеләйт. Хәерсез икән, ул әйберне бездән ерагайт дип, ягъни дуа кылуың күпкә хәерлерәк. Шуңа күрә кеше бәхетле буласы килә икән, ул кеше бу дөнья белән, бу көн белән яшәргә тиеш. Языгыз. Кеше бәхетле буласы килә икән, ул кеше бу көн белән яшәргә тиеш. Шушы көн белән. Үткәне өчен кайгырып түгел, яисә киләчәктә нәрсә көтер икәнен мин дип көн саен кайгырып түгел. Шушы көн белән. Ничек соң шушы көн белән яшәү? Аллаһ кушканнарны бу көндә үтәү һәм Аллаһ тыйганнарны бу көнне шулардан тыелу.
Аллаһ әйтте икән сиңа 5 вакыт намаз укырга. Шуны укы, намазың укы. Аллаһ әйтте икән сиңа әмер итте икән гыйлем алырга. Гыйлем ал. Шушы гыйлемне ал, шушы гыйлемне гамәлдә куллан. Әмма шу кайгырудан бер нинди файда юк. Үткән кайгыру булсын, яисә киләчәк кайгыру булсын. Һәм әйткәнемчә, кеше юкка гына 90%-та кеше юкка гына кайгыра. Кирәкмәскә кайгыра. Ул кайгырудан бер нинди файда да юк. Шуңа күрә кеше йөрәген һәр вакыт Аллаһ белән бәйләсә, һәр вакыт Аллаһ белән шушы арасын төзәтсә, кеше чыннан да чын бәхетле, бәхет белән яшәячәк. Шуңа күрә кеше һәр даим Аллаһ Субханаһу ва тааля кушканнан үтәп, Аллаһ Субханаһу ва тааля янтып, шушы тәвәккәллек белән яшәргә тиеш. Менә буның шушы нәтиҗәсе инде кайгырмау, ул Аллаһка тәвәккәл кылу. Языгыз, тәвәккәллек. Һәм галимнәр әйтәләр, чын тәвәккәллек, языгыз, галимнәр әйтәләр, чын тәвәккәллек иманның кәмиллеген үзенә жыя. Иманның кәмиллеген үзенә жыя. Нәрсә ул иманның кәмиллеген һәм ничек үзенә жыя һәм нәрсә ул тәвәккәллек? Кеше әгәр Аллаһка тәвәккәл кыла икән, Аллаһка тәвәккәл кылып, нәрсәдер эшли икән, Аллаһка тәвәккәл кылып, каядыр эшкә чыгып китә, яисә ниндидер эшне башлап җибәрә, инде бу кеше бөтен йөрәге белән бер Аллаһ Субханаһу ва тааляга генә бөтен шу эшен тапшыра. Һәм кайгырмый, нәрсә булыр, килеп чыгырмы, килеп чыкмасмы? Яисә мәсәлән кеше эштә, уяла мәсәлән намаз укырга. Әмма Аллаһка тәвәккәл кыла, я Раббым, сиңа тәвәккәл кылдым, һәм шунда басып намазын укый. Һәм ахырда күрә, кешеләр дә хөрмәт итә башлыйлар, киресенчә, аның кешеләр арасында дәрәҗәсе арта, һәм намазын да укый. Ягъни уйлап карасаң, Аллаһка тәвәккәл кылу аркасында шушы менә иманның кәмиллеге инде аның шушы тышкы гамәлләрдә күренә. Әгәр дәгән кешенең менә шу тәвәккәллегендә зәгыйфлек бар икән, шушы менә Аллаһ Субханаһу ва тааля тәвәккәллеге дөрес түгел икән, инде бу күрсәтеп тора, ягъни иманда шулай ук зәгыйфлек бар. Шуңа языгыз. Тәвәккәллектәге зәгыйфлек ул инде имандагы зәгыйфлекне күрсәтә. Тәвәккәллектәге зәгыйфлек имандагы зәгыйфлекне күрсәтә. Кеше әгәр дә Аллаһка дөрес тәвәккәл кылмый икән, димәк инде иманы да аның зәгыйф. Димәк иманны шушы ныгыту, иманны арттыруда эшләргә кирәк шулай ук. Кеше әгәр дәген Аллаһ Субханаһу ва тааляга дөрес тәвәккәл кыла икән, ничек итеп хадистә килә, Рәсүл саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә кеше Аллаһ Субханаһу ва тааля чын тәвәккәл итеп кыла икән, Аллаһ Субханаһу ва тааля һичшиксез аңа бөтен җирдән ризык бирер. Ничек итеп Аллаһ Субханаһу ва тааля кошларга ризыгын биреп тора. Уйлап карагыз, кошлар, менә аларның холодильниклары юк, аларның шкафлары юк, аларның идән базлары юк ризыкны сакларга. Безнең бу әйберләр бар. Без кай вакытны шуларга хәтта үзебезне тәвәккәллибез, кызганычка каршы шу әйберләр белән генә. Холодильникка, морозильниктәге камерага, идән базларына, яисә башка әйберләргә, шкафларга әйберләрне тутырып куябыз ризыкларны. Кошларны карагыз, сыерчыклар булсынмы, сандугач булсынмы? Алар менә кояш баткач торалар, һәм аларның ашарларына бер нәрсә дә юк. Аларның холодильниклары да юк, шкафлары да юк, идән базлары да юк, бер нинди ризык та юк. Һәм аларның 4-5 бала, аларда ашарга сорыйлар. Һәм аларның Аллаһка шунка тәвәккәллекләре көчле. Алар иртәнге менә кояш чыгу белән инде ушып чыгып китәләр һәм ризык эзлиләр. Һәм ничек итеп хадистә Рәсүл әйтә, алар ди корсакларын тутырып кайталар ди. Аллаһ Тәгаләгә ризыкларын биреп тора ди. Аларның бер нинди нәрсәләрдәген юк, сакланып калган ризыклары. Һәм үзләренә дә ризык җитә, балаларына ризык җитә. Һәм кай вакытны кешегә әйтәсең, мәсәлән, менә Аллаһ кушканнарны үтә, намазларны укы, ул әйтә, юк ди, менә мин шунда эшлим ди, шул эштә эшлим ди. Әгәр дә ул эштән китәм икән, мин аш калам ди, балаларым аш калам ди, калачак ди. Субханаллаһ, Аллаһ Субханаһу ва тааля хәтта кафир булган кешеләрне ашата. Хәтта кафир булган кешеләрдә ризыксыз калмый. Бәлки син уйлыйсыңмы, Аллаһ Субханаһу ва тааля сине ашатмас дип, Аллаһ Тәгалә сине аш калдыр дип уйлыйсыңмы? Аллаһ Тәгалә хәтта кафирләрне дә ашата, кошларны да ашата, хайваннарны да ашата. Сине генә ризыксыз калдырыр микән ни? Шушы Аллаһ кушканнарны үтәп, тыйылганнан тыйылсаң.
Киресенчә Аллаһка тәвәккәл кылып, берәнди эш башлап җибәрәсең икән, киресенчә шул эш сиңа бәлки күпкә яхшырак бәрәкәтле булырга мөмкин. Шушы менә тәвәккәллек, менә бу күрсәтә чын иманның безнең камиллеген. Әгәр дә тәвәккәллектә зәгыйфлек икән, кеше менә Аллаһка тәвәккәл кыла белми икән, бөтен әйбердә дәге. Кеше авырып киттеме, Аллаһка тәвәккәл кыла, дөрес шифаларын, даруларын ала, әмма белә, Аллаһ кына шифа бирүче. Аллаһ кына шушы шифаны бирүче дип тәвәккәл кыла. Шушы даруларга тәвәккәл кылмый, бер Аллаһка тәвәккәл кыла. Шулай берәр эш башлап җибәрә икән, Аллаһка тәвәккәл кыла. Шушы менә бу бәхеткә ирешү сәбәпләренең менә шушы иң мөһимнәреннән булып тора. Һәм өченчесе языгыз. Кешенең шушы бәхеткә ирешү серләренең, сәбәпләренең өченчесе булып тора, кеше үзенең шушы вакытын һәр вакыт яхшылыкта үткәрүдә. Үз вакытын һәр даим файдалыда, яхшылыкта үткәрү. Кеше, галимнәр әйтәләр, әгәр дәген кеше үзенең вакытын яхшылыкта үткәрә икән, яхшылыкта үткәрү нәрсә ул? Аллаһ кушканнарын яхшылыкта үткәрү, шулай язып куегыз. Ул Аллаһ кушканнарны эшләү һәм Аллаһ Субханаһу ва тааля тыйганнардан тыелу. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва тааля безгә кушты икән, мәсәлән, намаз укырга 5 вакыт. Без намазны укыйбыз. Аллаһ Тәгалә кушты икән безгә хиҗаб киергә. Без хиҗабны мәсәлән киябез. Аллаһ Тәгалә кушты икән безгә сакалны үстергә, әмер итте икән. Без аны эшлибез. Әмма Аллаһ Тәгалә кушты икән безгә харамнан зырак булырга. Без мәсәлән харам эчмибез, харам ашамыйбыз. Мәсәлән, кешеләр белән начар мөнәсәбәттә булмыйбыз. Бу үзебезнең вакытыбызны яхшылыкта үткәрү. Һәм языгыз, әгәр дә кеше үзенең шу вакытын яхшылыкта үткәрми икән, инде ул һичшиксез шушы вакытын начарлыкта үткәрәчәк, үзенә зыянлыкта. Ягъни өченчесе булмый берничектәге. Имма кеше шушы вакытын яхшылыкта үткәрә, имма үзенең вакытын начарлыкта, үзенә зыянлыкта гына үткәрә, үзенә зыянда гына. Өченчесе булмый берничектәге. Имма шушы яхшылык, хәерлек, аңа гел файда килеп тора, шушында үткәрү. Имма инде әгәр шуны эшләми икән, инде һичшиксез инде ул начарлыкка баткан дигән сүз. Кайбер кеше әйтә, мин бер нәрсә эшләмим ди, тик кенә ятып торам ди. Шушы тик кенә ятып торуың дагы син үзеңә зыян китерә. Син үзеңне ялкаулыкка өйрәтәсең, гамәлләрне эшләмәскә өйрәтәсең. Шушы хәерлектән, яхшылыктан үзеңне, ягъни ерагайтасың, ваз кичтерәсең. Шуңа күрә кеше һәр вакытта тырышырга тиеш үзенең вакытын яхшылыкта нәрсәдә үткәргә. Хәтта менә балаларга кагылышлы да гына шунда шулай язып куегыз. Галимнәр әйтәләр, хәтта балаларга дагы шушы тәрбия кылганда шушы әйберне аларга ирештерү тиешле. Шушы хәерлеккә өйрәтү, хәерлекне итерү, хәтта бала яратмаса дагы. Мәсәлән, гыйлем алдыртканда, Коръән ятлаттырганда, балага мәсәлән нидер гыйлем дәрес биргәндә, баланы яратмый, аның йоклыйсы килә, аның уйныйсы килә, аның мәсәлән телефонда утырасы килә, аның телевизор карап утырасы килә. Әмма әти кеше тәрбия кылганда авыр булса дагы балага шушы аның вакытын хәерле үткәрүгә бик каты игътибар бирергә тиеш. Ни өчен? Еллар үткәч аның шушы бала аңлый яшаганы. Әлхәмдүлилләх. Әни, әти безне яхшылыкта үткәрткән икән вакытны. Коръән андырткан икән, әдәп әхлак биргән икән, намаз укырга өйрәткән икән. Шуңа күрә Али радиллаһу анһу әйткән, язып куегыз. Али радиллаһу анһу әйткән: иң зур мирас, дөньяда иң зур мирас ул дөрес тәрбия. Иң зур мирас ул дөрес тәрбия. Шушы менә без балаларга биргән тәрбия ул иң зур мирас аларга. Алтыннар түгел, көмешләр түгел, зур-зур өйләр, зур-зур машиналар түгел.
иң зур мирас ул дөрес тәрбия бирү балага. Чөнки шушы тәрбияне ул фақат әти-әнидән генә ала. Башка кеше инде аңа үскәч, аңа тәрбия биреп утырмый. Нәрсә әти-әнисе әйтә, я улым ди, әти-әнине хөрмәт ит, улларны хөрмәт ит. Мәсәлән, уң кул белән аша, намазыңны укы, дип шулай һәр бер әйберне 50-шәр, 100-шәр тапкыр көненә кабатларга мөмкиннәр. Инде үсеп җитте икән, эшкә китте икән, яисә шәһәргә китте икән, аңа бер кеше айтып утырмый. Киресенчә, дөрес тәрбия алды икән бала, аңа киләчәктә яшәү бик җиңел була, бик рәхәт була, һәм җәннәткә керергә дигән шулай җиңел була иншаллах. Әгәр дә әти-әнисе шушы дөрес тәрбия бирделәр икән. Чөнки дөрес тәрбия ул шулай җәннәткә кертүче сәбәпләрдән булып тора. Аллаһ Субхаһу Тәгаләдән шушы менә бу дөньяда эшләгән сәбәпләре бар. Менә ул дөрес тәрбия шулай җәннәткә кертүче дөрес сәбәпләрдән булып тора. Шуңа күрә без һәр даим үзебезнең шушы балаларыбызны менә шушы вакытларын дөреслеккә кулланырга, шушы тырышырга тиешбез, игътибарлы булырга тиешбез. Һәм балаларга шулай ук иң яхшы шушы үрнәк дип әйтик, безнең шулай гамәлләребез. Язып куегыз. Балаларга иң яхшы дәрес, иң яхшы үрнәк без үзебез, безнең гамәлләребез. Әгәр дә кеше тәмәке тарта икән, һәм әйтә икән баласына, улым, тәмәке тартма, ул зыянлы дип. Аның шушы әйтүеннән берни файда да юк диләр. Аның шушы әйтүеннән берни файда да юк диләр. Нишләп? Кеше нәрсәдер әйтә, әмма үзе аңа каршы эшли икән. Димәк, инде бу үзе теге ахырга кадәр аңа димәк иман китермәгән. Димәк, ахырга кадәр яхшылап ышанып бетми димәк. Үзе шуны эшләмәгез ди, үзе шуны эшли. Киресенчә, кеше әз сөйләп күбрәк амәл кылса, менә бу күбрәк тәэсир ясый. Бу кешеләргә, шушы синең тирә-юньдә булган кешеләргә һәм бирәктә балаларга, якыннарга. Шуңа күрә менә бу сәбәп бик мөһим булып тора. Үзебезне дәген баштан һәр вакыт Аллаһ Субханаһу ва Таалагә гыйбадәт кылып, Аллаһ Субханаһу ва Таала кушканнарны үтәп, тыйганнарны тыелып, шушы үзебезнең вакытыбызны, шушы тормышыбызны гел хәерлектә үткәрү, үзебезгә файдага үткәрү, Аллаһ кушканнарны үтәп үткәрү, тыйганнарны тыелып үткәрү тиешле булып тора. Һәм шушы әгәр дә вакытыбызны шушы Аллаһ кушмаганда үзебезгә зыянга, яисә файдалы булмаган әйбердә үткәрәбез икән, инде димәк без үзебезгә зыян салабыз. Без Аллаһ Субханаһу ва Тааля беренчедә зыян китерә алмыйбыз, фақат үзебезгә генә зыян китерәбез. Шуңа бу бик мөһим булып тора. Кеше менә әгәр дәген кешеләр дәген үзләренең тәҗрибәләреннән чыгып әйтәләр, әгәр дә кеше һәр вакыт нәрсә буенча дагы мәшгуль икән бер нәрсә белән, намаз укыймы, тәһаҗҗүд укыймы, зикр итәме, тәфсир укыймы, файдалы муамәлә кыламы, улларны хөрмәт итеп, мәсәлән, кунакка керәме, күршеләргә файдалы эшлиме, аның кайгыруга яисә начар уйлар керергә вакыты да калмый. Ул үзенең гомере һәр вакытта шул гыйбадәттә үткәрә. Кайгырып, борчылып, яисә ниндидер шушы бәхетсезлек турында уйланып, нитеп торырга бернинди вакыты да калмый. Нишләп? Чөнки аның бөтен вакыты шушы хәерлек белән мәшгуль. Ул шушы хәерлек эшләүдә мәшгуль, гыйбадәттә мәшгуль, Аллаһ кушканнарын үтәгәндә мәшгуль, һәм Аллаһ ярамый дигән тыйган әйберләрдән тыелудан һәр вакытта мәшгуль. Шуңа күрә шушы хәтта галимнәр әйтәләр, шушы менә кешенең хәерлектә мәшгуль булуы аны начар уйлардан, начарлыктан оныттыра диләр. Шулай менә язып куйыгыз, менә галимнәр шулай әйтәләр. Кешенең хәерлектә, яхшылыкта вакытын үткәрү, кешенең хәерлектә, яхшылыкта вакытын үткәрү кайгыруны, начарлыкны, оныттыручы сәбәпләрдән булып тора. Кайгыруны, начарлыкны оныттыручы сәбәпләрдән булып тора. Кеше мәсәлән кайгырып утыра иде, җылап утыра иде мәсәлән. Дию ул барып мәсәлән зикр итә, намаз укый, ниндидер мохтаҗларга мәсәлән садака алып бирә, ниндидер хәерле эш эшли. Мәсәлән, күршесе мәсәлән авыру әби бар икән, аның янына кирип аңа нәрсәдер булыша һәм кайгырып утырган вакыты калмый. Яисә начар уйларга, яисә гынах уйларга аның вакыты калмый. Ягъни ул үзенең вакытын хәерлектә, яхшылыкта димәк үткәрә.
Һәм аңа башкасына бер ни вакыт тагын бер нәрсә дә калмый, ул аны шушы изге гамәл оныттыра дип галимнәр аңлаталар. Шөкер Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә шушы менә җиңеллек насыйп итсен, үзебезнең вакытларыбызны яхшылыкта үткәрергә. Менә шу яхшылыкта үткәрү дигән сүз инде ул менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля кушканнан үтәп, Аллаһ Таалядан Аллаһ Тааля тыйганнардан тыелу һәм иң яхшы менә шу гамәлләрдән булып тора шушы менә тәүхид. Аллаһ Тааля менә безгә әмер иткән әйбер, ул һәрбер кеше белергә тиеш, ул тәүхид, бер Аллаһ Субханаһу ва Тааля гыйбадәт кылу. Әйе, менә кайбер кеше әйтә, әлхәмдүлиллаһ, бездә инде тәүхид таралган, без инде әлхәмдүлиллаһ каберләргә сәҗдә кылмыйбыз, каберләр белән, изгеләр белән йөрәкләрне бәйләмибез, яисә ниндидер анда Аллаһтан башка фәрештәләргә, яисә ниндидер пәйгамбәрләргә гыйбадәт кылмыйбыз, алардан сорамыйбыз диләр. Әмма шайтан ул теге нәрсә түгел. Шайтанга 10 ел гына түгел, 20 ел гына түгел, шайтан бик мәкерле. Ул тели кешене инде зур ширккә кеше кермәсә, инде кече ширккә керүен һәм кешенең менә шу телләрендә, яисә кешенең шу гамәлләрендә кече ширкне китерә. Шушы булуны тели. Нишләп? Чөнки кече ширк без менә үттек, өйрәндек, кыямәт көнендә гафу ителми. Менә анда язып куйыгыз әле бәрабәр ахырда. Бу аерым нәрсә кебек ине, бу китапка керми. Әмма бу кыскача гына искә төшерү, кече ширк кыямәт көнендә дә гафу ителми. Моны истә калдырыгыз. Әгәр дә кеше менә хөрәфәтләргә ышанып үлде икән, яисә ниндидер анда талисманнар, амулетлар мине саклый дип үлеп китте икән, намаз укыса дагы, Аллаһ Тәгалә барлыгына ышанса дагы, менә шушы әйбер гороскопларга ышанып, хөрәфәтләргә, кара писиләргә ышанып үлеп китте икән, кыямәт көнендә шушы кече ширк гафу ителми. Кече ширк шушы гафу ителми. Әмма кеше шуның өчен газабын алгач, шушы газабын алса, кеше утка кирип, ул анда мәңгелек калмый кече ширк аркасында. Ягъни кеше зур ширк кылып үлсә, ул мәңгелек җәһәннәмдә калачак. Әмма кече ширк ул кыямәт көндә гафу ителми, ягъни Аллаһ Тәгалә һич шиксез аның өчен газабын бирәчәк кешегә, утка кертәчәк аны. Әмма мәңгелек калдырмаячак, кеше чистарына беткәч, иншаллаһ чыгарачак. Әмма шу утка керү дигән сүз дәген безне куркытырга тиеш кече ширктан. Кай вакытны ишетергә туры килә кешеләрдән. Алар әйтәләр мәсәлән, әгәр дәген без шушы машинада булмасак, яисә башка машинада булган булсак, мәсәлән, джипта түгел, мәсәлән, кечкенә машинада булган булсак, без аварияга эләккәндә үлеп китер идек ди. Шуды яисә әйтәләр, ярый әле безнең өйдә этләр булды, әгәр дә этләр булмаган булса, безнең өйгә караклар кергән булыр иде дип. Ничек әйтер Ибн Аббаска радиллаһу анһумага бер кеше килә дигән әйтә, Ибн Аббас менә безнең ди күршеләргә караклар кергән, икенче күршеләргә караклар кергән. Без ул көнне казлар алган идек, казлар ди. Һәм безнең казлар булмаган булса өйдә ди, безнең дәген өйне ди урлаган булырлар иде, безнең дә өйгә ди караклар кергән булыр иде дип әйтте ди. Һәм Ибн Аббас әйтте, бу ди кече ширккә керә ди. Ничек инде нәрсә син Аллаһка калдырдың ди? Син казларга гына калдырдың мин шул каракларны саклауны ди. Хит анда синең дә 100, 200 казың булса дагы ди, Аллаһ теләмәсә ди, синең казларың шу каракларны ди саклый алмас бер ичектәген ди. Һәм киресенчә, әгәр дә Аллаһ Субханаһу Тааля теләсә, өеңдә бер кем булмаса дагы, Аллаһ Тааля саклый икән, сиңа бер ни карак тагын бер кем дә керә алмый. Ягъни бөтен әйбер кайта кемгә? Аллаһ Субханаһу Тааля. Менә бу гороскоплар, менә бу ниндидер хөрәфәтләргә ышану, ниндидер талисманнар белән үзеңнең йөрәгеңне бәйләү, бу әйтәсе килә Аллаһ Субханаһу Тааля түгел, менә шу талисман мине яклый. Яшә шу талисман аркасында, ягъни Аллаһ саклый дип әйтә кайберләре. Бу шулай дип әйтү дәген, кайберләр әйтәләр, менә бөти тагып йөриләр. Менә шу бөти мине саклый дип. Яисә шу бөти аркасында гына Аллаһ мине саклый дип әйтүләре, шулай кече ширккә керәләр. Аллаһ Субханаһу Таалагә тиңдәшләүгә керәләр. Шуңа күрә без үзебезнең шушы телебезгә бик игътибарлы булырга тиешбез. Һәм хәтта Шейх Абдуразак Аль-Бадр дигән галим әйтә, хәтта әйтүең дәген, менә шушы бөтен байлык минем тырышлыгым аркасында гына дип әйтү дәген, шулай кече ширккә керә. Кай вакытны ишетергә туры килә, бирәктән безнең авыл җирлегендә. Кайбер кеше әйтә, менә минем тырышлыгым аркасында бәрәңгеләрем яхшы булды. Менә минем тырышлыгым аркасында гына шушы зур өйләр төзедек.
Менә шушы минем тырышлыгым, минем булганлыгым аркасында гына шушы эштә яхшы итеп акча алдым дип кайберләр әйтәләр. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааляны гомумән искә алмыйлар. Без мусульман кешеләр әйтергә тиешбез. Фақат Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәте белән генә, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның кодрәте белән генә, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның ниъмәте белән генә шушы байлыкларга, хәйрлекләргә ирештек дип һәр вакыт иң беренче шуннан башларга тиешбез. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм беренче дәрестә без ничек әйтеп киттек? Кеше Аллаһ Субханаһу ва Тааля ниъмәтләрен шөкер итә икән, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның шу биргәннәрен әйтә икән, мәсәлә әйтә икән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәте белән миңа шу кадәр акча килде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәте белән генә Аллаһ Тааля миңа балалар бирде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәте белән Аллаһ Тааля миңа сәламәтлек бирде дип әйтә икән, бу Аллаһ Субханаһу ва Тааля шөкер итүгә керә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля сәди Куръан Кәримдә: "Ва ин шакартум ла зиданнакум" ди. Әгәр дә сез мине дә шөкер итәчәксез икән ди, мин сезгә тагын да арттырып бирәчәкмен ди. Шуңа күрә һәм галимнәр әйтәләр, әгәр дә кеше менә шуны сорап кына китә икән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ниъмәтләрен тел белән әйтә икән, димәк инде ул Аллаһ Субханаһу ва Тааляны шөкер иткән дип саналачак. Аллаһ Субханаһу ва Тааляны шөкер иткән булачак. Шуңа күрә менә бу безнең телләребездә менә шушы кече ширкны, ягъни битерергә тырышырга кирәк. Кече ширк ул һичшиксез зур ширкка китерә. Ягъни кече ширк язып куйыгыз, зур ширккә китерүче сәбәп булып тора, вәсилә булып тора. Кече ширк зур ширккә китерүче сәбәпче булып тора. Әгәр дә кешенең шушы менә миләш бутагы кую мәсәлән балаларга, яисә ниндидер талисманнар, амулетлар кую, яисә ниндидер хөрәфәтләргә ышану, кеше мәсәлән чыгып бара нидер эшкә, күрә анда кара песи мәсәлән юлны үтте дип. Мәсәлән шу юлдан туктавы, шушы менә нәрсәдән куркуы, бу чынлыкта кешене бәхетсез итә. Кеше һәр вакыт нәрсәдәндер куркып яши, нәрсәдәндер һәр вакытта шу әйберне куркып көтеп тора. Эшкә бара һәм курка. Менә шу тыкрыктан кара песигә чыкласа ярар иде дип, кара песи генә чыкласа ярар иде дип курка. Яисә буш көянтәле кеше генә юлга чырамаса ярар иде дип. Яисә мендәрләр төшүдән курка, тоз сибелүдән курка, пычак төшүдән курка, көзгә ватылудан курка, бөтен әйбердән курка. Ишек бусагасы аша күрешүдән курка, кич белән кемдер акча бирми кулга, мәмә идәнгә атып бәрә, шуннан гына алырга кирәк дип. Шушы әйберләрдә куркып яши. Һәр вакыт, һәр даим йөрәге шу куркуга аның баткан. Бу кеше бәхетлеме инде? Юк, бу кеше чыннан да бәхетсез кеше. Ул шушы менә бөтен әйбердән куркып яши. Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән аның бер ни бәйлеге, бер ни Аллаһ Субханаһу ва Тааля арасында бер нидәге бәйләнеше юк. Әмма мусульман кеше ул шун бәхетле кеше. Ул хәерлек килсә, Аллаһ Субханаһу ва Тааляга шөкер итә. Я Раббым, шушы ниъмәт синнән дип әйтә. Һәм берәр нинди сынау, авырлык килсә, сынау авырлык һәр бер кешегә киләчәк. Иншалла Аллаһ Куръан Кәримдә әйтә: "Ва ла наблуwannakum би шай'ин" ди. Һәр берегезне һичшиксез сынаячакмы дип Аллаһ Тааля әйтә. Һәр берегезне. Янда утырган безнең һәр бер кешегә ниндидер күп нәрсәдә микътарда сынау килгән, яисә киләчәк, һичшиксез. Без аңа әзер булырга тиешбез. Киләчәктә килгәндә дәген. Һәм кеше кайчан бәхетле була, кайчан әйтә: "Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиғун." Без Аллаһныкы һәм Аллаһка кире кайтабыз. Шушы сынау Аллаһтан гына, без аны кабул итәбез. Һәм шушы менә язып куйыгыз шулай менә бу вакытта беренче дәрес әйтергә оныттым яны. Сабырлык ике әйбергә җиткерә безне һәр вакытта китерә. Сабырлыкның ике нәтиҗәсе бар. Сабырлыкның ике нәтиҗәсе бар. Беренчесе гөнаһларга гафу ителү. Без беләбез, һәр бер кеше гөнаһлы, һәр бер кешенең хата кимчелекләре бар. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля сынау җибәреп, безнең нишли гөнаһларыбызны гафу итә. Кешенең күп-күп тау-тау гөнаһлары булырга мөмкин. Әмма шу сынауны дөрес үтү аркасында, сабыр итү аркасында, Аллаһтан икәнлеген белеп сабыр итеп үткәрсә, аның күпме гөнаһлары гафу ителәчәк. Санаусыз гөнаһлар гафу ителергә мөмкин Аллаһ рәхмәте белән. Икенчедән, дәрәҗә күтәрелә. Икенчесе, дәрәҗә күтәрелә. Әгәр дә кеше Аллаһка дөрес сабыр итә икән, аның дәрәҗәсе күтәреләчәк. Бу дөньяда дәрәҗә күтәреләчәк һәм ахирәттә дәген. Кешене хәтта кайбер кешеләрдән сорыйлар: "Сез ничек менә шуның кадәр зур эш алып ачтыгыз? Ничек итеп шу зур кибетләр ачтыгыз? Ничек итеп шу бу дөньяда шуның кадәр байыдыгыз?" дип сораганда, ул кеше сөйли башлый тормышын. "Мин 3-4 тапкыр анда банкрот булдым. Мин шуның кадәр авырлыклар аша уздым.
Шушы әйбеле аша уздым, һәм ахырда күп тәҗрибә тупладым. Яисә шушы авырлыклар узу аркасында минем дәрәҗәм күтәрелде дип әйтә. Хәтта мөселман булмаган кешеләр дәген. Мөселман булган кеше авырлыкларны дөрес дип сабыр итеп үткәрә икән, бу дөньядан кешеләр арасында дәрәҗәсе күтәреләчәк. Һәм ахирәттә, җәннәттә дәген аның дәрәҗәсе күтәреләчәк. Аллаһ Субханаһу тәгалә мактаныр ди. Фәрештәләр янында менә шушы куллары белән кемнәр менә шу сабыр иткән. Шушы сабыр иткән. Инналлаһа ма'ас-сабирин. Я юхаллазина аману истаину бис-сабри вас-сала. Инналлаһа ма'ас-сабирин. Аллаһ әйтә. Я иман китерүче кешеләр ди. Намазга һәм сабырлыкка Аллаһ Субханаһу тәгалә рәхмәте белән сыйыныгыз ди. Сынныкта Аллаһ Субханаһу тәгалә сабыр итүчеләр белән ди. Һәм шул башка аятьләр әйтә, Аллаһ Субханаһу тәгалә сабыр итүчеләрне ярата ди. Һәм ничек иттереп Аллаһ Субханаһу тәгалә нәрсәчәк, мактаначак шушы фәрештәләр янында шу кулы белән Аллаһ кушканнан үтәде, тыйгынган тыйылды. Аллаһ Тәгалә биргән сабыр итте. Шуңа күрә менә сабыр итү ул бик мөһим. Ничек иттереп галимнәр әйтәләр, Аллаһ Субханаһу тәгалә 90 аятьтә шушы сабыр итүне мактап килде. Сабыр итүгә безне өндәде. Шуңа күрә менә бүгенгә шул. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһ Субханаһу тәгалә шушы менә гыйлем алуларны безне җиңел кылсын. Аллаһ Субханаһу тәгалә гыйлем алуларга йөрергә насыйп әйләсен, файда алырга насыйп әйләсен.